Тарихқа қызықсандыру үшін ата-енелердің тәрбиесі керек. Ата-енелер өретірге, мектепте өретірге, лекциялар оқырға керек. Шәжәрелер турында. Бұна мен бірінші ойлаймын, именно шәжәрә заинтересовать может. Потому что ол өзінің нәсілінің қоян келіп шыққанын әрбір кіші қойшан болса да, ол ісіне түсіруге тиіс. Яш шағындамы, қор шағындамы, бір тапқыр өзіне өзі сұрау бере, мен қоян келіп шықтым мекен деп. Қазір көп кіші айта, китап шығару ол бір түрлі іш, китапны қары оқушы жоқ дей. Мәселен, менің фикірім, ең оңышлы әйбір тарих үшін ол китап. Чөнки китапқа жазылған әйбір ол бір қашанда жоғалмай. Популярлаштыруның башқа шарасы болса да, тарих ол һәр вақытта да китапқа тіркәліп қалырға тиіс. Ул электрон болуы да мөмкин, әмма қағазға жазылған әйбергә ышаныч күбрәк. Электрон әйбер интернет бүген бар итәргә юк итәр. Юкка чыган итә дә аны югалталар да беренчедән. Икенчедән, бу язып теркәү мәсьәләсе. Популярлаштыруга килгәндә инде чыннан да без аны нинди ысуллар бар, бөтенсен кулланырга тиеш. Чөнки һәрбер ысулның үзенең укучысы, үзенең кызыксынучысы бар. Контакт социаль челтәрендә Искепнәгәр авылы дигән төркем ачып җибәрдек. Шул төркемдә без авылыбызның тарихын да, бүгенге тормышын да видео, фото документлар белән күрсәтеп барырга тырышабыз. Барлык яңалыкларны, барлык белдерүләрне биреп барабыз. Яшьләр кызыксыналар. Үзебезнең авылыбызда гына түгел, төрле ерак җирләрдән, авылыбыздан чыккан кешеләр һәм ул гына түгел, башка тарих белән, авылы белән кызыксынган кешеләр шушы авыл группасы сайтына кирип, үзләренә кызыклы булган материаллар таба алалар. Безнең аркылы, шушы төркем аркылы башкалардан кызыксына башлады инде, һәм башка авылларны да акырынлап инде барлыкка килә. Если говорить про московскую татарскую молодежь, то на примере их непосредственно, да, мы в Москве проводим мероприятия, такие как квесты, да, вот одна из таких форм очень популярных сейчас среди молодежи, развлекательных. Мы делаем на исторические, культурные темы, вот, как бы вовлекая молодежь вот через эти квесты интересоваться своей историей и культурой. Ну, может быть, как бы Москва это не совсем такой яркий пример, потому что там среда дает о себе знать, и часто молодежь татарская интересуется своей культурой. Вот. А если говорить в таком федеральном масштабе, я думаю, интересный именно контент там, в виде фильмов или в виде каких-то мультипликационных инструментов может быть очень интересным вот как раз-таки молодому поколению. Без клуб оештырдык. Шул клуб китапханәчеләр белән бергә эшлибез. Һәм анда айга 1-2 тапкыр мәктәп балаларын чакырып яки үзебез мәктәпләргә барып төрле тарихи шәхесләр һәм язылган китаплар турында сөйлибез. Бу адым бик кирәк дип исәплим. Икенчесе, әлбәттә, мәктәпләрдә очрашулар үткәрү кирәк. Икенчесе. Өченчесе, менә тарих буенча кирәк бик үтемле һәм кичкенә китаплар, гади китаплар кирәк. Мәсәлән, телевидениедә да шул ук теманы күрергә теләр идем. Безнең бар тарих, без тарихта эзлебез дигән тапшыру. Ләкин аны киңәйтебрәк популяр рәвештә төрле фильмнар белән тулыландырып, шушлай итеп күрсәтсәләр, аны балалар өчен дә, башка караучылар өчен дә ул кызык булыр иде дип исәплим. Финанс каршылыгы бар. Авылларда кешенең мөмкинлеге бик юк. Менә мин үзем күбрәк туган авылга кайтып яшим җәй көне. Эш күп, хуҗалык эше күп. И шуңа күрә аларның бик мөмкинлеге юк. Архивка барып эшләргә мөмкинлеге юк. Шуңа күрә аңа акча кирәк, вакыт кирәк. Шулай ук җитәкче даирәләрнең кызыксынуы да кирәк. Без бит инде бөтенесен өстән төшерәләр безгә. Әгәр дә җитәкче даирәләрдә кызыксынып китсәләр, әзрәк мәҗбүрилек табылса, ул эш барыр дип исәплим. Молодежь нужно привлекать теми механизмами, которые им интересны. Вот. А это, естественно, конечно, гаджеты, это интернет, это форумы различные и так далее. Но это самое главное понимание того, что они татары, заинтересовать их в том, что их своих родословной, заинтересовать их, опять же, получается,
истории своего края, села и так далее, это общая задача и учителей, это общая задача, в принципе, и правительства в целом.